Мамадыш фермері сыйырларын жилек жимеш белән дә тукландыра. Илнар Газизжанов социаль шелтәрләрдә дә актив. Үз хуҗалыгыннан төшереп алган фото сурәтләрне урнаштыра. Үз рецептлары белән уртаклаша. Маллар карбыз, мандарин, башка цитруслы җимешләрне бик яратып ашый. Сөтләре дә тәмлерәк була, хайваннарның иммун системасын да ныгыта. Бу саранлык түгел, тәмле ризык белән сыйлану мөмкинлеге. Мамадыш районындагы шәхси хуҗалык хуҗасы малларын бик ярата. Сыерлар рационына хәтта әфлисон, кавын, карбыз кебек тәмтомнарны да керткән. Башта җимешләрне хатыны кибетеннән алганнар. Не только фрукты уж, и колбасы, и все. Просрочки есть ведь. Всем хватает. Хәзер җимешләрне күпләп сатып алалар. Илнар Газизжанов үзенең мавыгын, сыерларны үзенчәлекле итеп тукландыруны интернетка да куйган. Игътибар итүчеләр күп. Җимешне үзебезнең кибет булгач, кибеттән кала җиләк җимешләр шуларны аны ташлап булмый бит инде. Бизнес без отходов дип атала бу. Экология да бозыла, булай сыерларга кирип салның, сыерлар ашый, отход та юк. Малларга тәмтомнарны атнага бер көн бирәләр. Калган көннәрдә алар гадәттәгечә туклана. Алма, слива, йөзем яки башка тәмле җимешләрне күрүгә күзләре ялтырап китә. Маллар авырмасын өчен Илнар җимешләрнең күләмен контрольдә тота. Җимешләрне аз ашатса да, аларның сөте тәмләнә. Баллы сөт була алмый, шәй генә була баллы. Менә колхозлар вакытында силос ашаган сыерларның сөте эши була иде. Ул аның ни сметанасын ашап булмый, каймагын, ни сөтен ишеп булмый иде. Агәрем ашаса сыер, аның даган сөте эши була, эшә торган булмый. Менә пешәнгә керә агәрем. Шуны ашыйлар алар. Сөте ашарлык, эшерлек булмый. Бу инде баллай бер ашагач инде эши була алмый сөт, берничектән ул баллы булмаса тәмле була инде. Илнар Газизжанов үзен фермер түгел, тәҗрибәләр белән мавыгы итеп күрә. Үзенчәлекле рецептны контрольдә тота. Кайсы кавын карбыз, кайсы сыр ашый. Планында ишәк һәм тәвәк кышлары үчетү. Максаты Мамадыш районында беренче үзенчәлекле ферма оештыру. Эшкә бар күңелне биреп, яратып эшләсәң, максатка ирешергә мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ринат Сахиббәреев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.